Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында кыскача. Бірчіған мәселелер хакында фикер алыштылар һәм Татарстан журналистлар берлеге шәһәр бүлегенең яңа рәисен сайладылар. Аны хәзер кем җитәкләячәк? Җыр моң биюләр берләштерә. Тукай районы Яңа поселогында күрше фестивале узды. Август айы яңгырлы булды. Чаллыда да явым төшемнәр озакка сузылды. Су чаллыларның һәм шәһәр кунакларының фатирларына һәм өйләренә җәмәгать транспортына да үтәп кирде. Пляжда яңгырлар берничә тапкыр кымны юып алган. Зыян күләме әлегә исәпләнмәгән. Мондый су агымнары Яңа шәһәрнең яр буенда барлыкка килгән. Су үз юлындагы бар нәрсәне юып алган. Эшмәкәрләр сүзләренчә, аларда тау елгалары аккан. Иң зур зыян пляж хуҗасы Айрат Таһировка салынган. Ул бу бизнеста 20 елга якын. Элек тә яңгырлар була иде. Мондый күләмдәге нәтиҗәләр әле беренче мәртәбә күзәтелә ди ул. 500 тоннага якын ак кумны яңгыр суы юып алып киткән. Чагыштыру өчен гадәти йөк машинасына 15 тонна кум сыя. Это проблема последних 3-4 лет, 5 может быть. Тогда раз в год бывал ливень, который частично смывал, но не так сильно, как в этом году. Вот прям в этом году очень сильно. И мало того, в этом году раза 3 уже было так сильно. Вот что будет в следующие года, это по нарастающей все идет, прям пугает. Айрат Таһиров ел азагына кадәр 2000 тонна ак кумга заказ бирергә җыена. Моңа 1,5-2 миллион сум чамасы акча таләп ителә. Ләкин эшмәкәр проблема хәл ителмәсә, яңгыр суы белән тагын барсы да агып китәргә мөмкин дип шикләнә. Башка эшмәкәрләр дә проблемалар турында сөйләде. Рөстәм Вәлиевнең велопрокат нуктасы биектә тора, ләкин су барыбер зыян салган. Агач идән чири башларга мөмкин. Весь мусор, камни, также гравий, они вот попали сюда, то есть большим потоком, и, соответственно, у нас полы, они из дерева, здесь бетонное основание нельзя делать, деревянные полы, плюс у нас покрытие ковролиновое, оно пострадало, соответственно, у нас в том году такая история была. Сейчас мы думаем полы чуть выше поднимать, и, соответственно, будем сейчас где-то что-то полы подлатывать. Эшмәкәрләр сөйләгәнчә, алар көчле яңгырдан соң икенче көнне генераль җыштыру үткәргән. Территория шуп-шардан чистартылган, ләкин керү юлында проблемалар бар ди эшмәкәрләр. Юлда чокырлар барлыкка килгән, ташлар һәм вак таш таралган. Синоптиклар әле яңгырлар тагын булачак дип фаразлый. Ә Чаллыда әле һаман да озакка сузылган явым төшемнәренең нәтиҗәләрен бетерү буенча эш бара. Олина Сулейманова, Эльмира Гайнутдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Біршіған мәселелер хакында фикер алыштылар һәм Татарстан журналистлар берлеге шәһәр бүлегенең яңа рәисен сайладылар. Чара IT паркта узды. Журналистлар берлегенең Чаллы бүлеген хәзер кем җитәкләячәк? Бу хакта алдагы минутларда. Республика журналистлар берлеге шәһәр бүлегенең яңа рәисе итеп бер тавыштан депутат Габделхак Батюшев сайланды. Мандатны ул 2010 елдан ук алган һәм бүгенге көнгә кадәр шәһәр советында мәгариф, мәдәният, милли мәсьәләләр, яшьләр һәм спорт эшләре буенча даими комиссияны җитәкли. Нашим журналистам, челнинским журналистам нужно объединение. Многие вещи, которые происходят в республике по линии Союза журналистов Республики Татарстан, они проходят мимо, проходили мимо нашего журналистского сообщества. Поэтому первая моя задача, которую я вижу, объединить наших журналистов, наших специалистов, наших работников средств массовой информации города Набережной Челны в одну какую-то единую команду. Очрашуда шулай ук журналистика өлкәсендәге актуаль мәсьәләләр һәм проблемалар, кадрлар җитмәү, журналистларның квалификациясын күтәрү, ветераннарга ярдәм күрсәтү һәм башка күп төрле мәсьәләләр каралды. Кадровый вопрос очень стоит, и поддержка молодежи как нельзя, вот как никогда кстати было бы. Понятно. Каким-то образом, Понятно. Вот, может быть, не только ветеранам вот эти путевки, может быть, молодых как-то поощрить, чтобы у них как бы крылья росли. Республика журналистлар берлегенең Чаллы бүлеге ул көчле оешма. Алар һәрвакыт актив, эзләнүчән һәм һөнәри яктан зур тәҗрибәгә ия дип белдерде Илшат Аминов. Надо вдохнуть сегодня новую жизнь в организацию. Нужно, как говорится, и новые технологии познавать нам все вместе. То есть огромная работа предстоит совместная. И я очень рад, что вот Габделхак Мустафович согласился на эту работу. Она непростая, она общественная, но в то же время очень нужная для всего нашего, для всей нашей корпорации, для всех наших журналистов. Потому что вызовы времени такие, что только объединившись, только совместными усилиями мы можем эти вызовы преодолеть. Журналистлар һәрвакыт вакыйгалар үзәгендә кайный һәм һәр эшкә әзер. Алар һәрвакыт үз материаллары өчен яңа темалар эзли, мәгълүмат алу
алуда беренче булырга тырыша һәм материалларны актуаль аудитория өчен кызыклы булсын өчен омтыла. Шулай ук без дә үзебезнең тамашачылар, Чаллы телевидениесен караучылар барлык вакыйгалардан хәбәрдар булсын өчен тырышабыз. Алина Сулейманова, Лилия Гатина, Сергей Бильданов. Яңалыклар. Тукай районы Яңа поселогында күрше фест проекты кысаларында күршеләр фестивале үтте. Анда администрация вәкилләре, Казан кунаклары һәм авылларда яшәүчеләр катнашты. Алар өчен кызыклы программа әзерләнгән иде. Бәйрәмдә катнашучыларны нәрсәләр белән шатландырдылар, бу хакта тулырак киләсе материалда. Вот такие вот пакетики. В них нужно засыпать высушенную траву. Хуш исле чамбыр мәтрүшкә кара һәм яшел ши катнашмасын 2 кашык салу җитә. Мәдәния йорты директоры һәм китапханәче Тукай районында яшәүчеләрне сугышчылар өчен шәй әзерләргә өйрәтте. Ватанны саклаучыларга алар махсус хәрби операция башланганнан бирле ярдәм күрсәтә. Мы отправляем полотенца влажные салфетки, нательное белье, полностью предметы личной гигиены. Также на территории нашего сельского дома культуры существует организация «Милосердие» под руководством Волковой Риммы Раисовны, которые плетут маскировочные сети. Бисер белән чигү, шопер сумкаларда рәсемнәр төшерү, күршеләр фестивале кунаклары башка төрле мастер-классларда да катнаша алды. Очень красиво получается это с гуашью. Я люблю рисовать сама, вот, поэтому сидела здесь. Все, спасибо мастерам. Марат Ахмәтов сүзләренчә, республикада зур үзгәрешләр күзәтелә. Безнең Ишегалды республика программасы кысаларында Тукай районында 86 йорт Ишегалды төзекләндерелгән. Күршеләр фестивале дә әлеге проект белән бәйле. В городских площадках люди между собой не так часто общаются. А это вот тот повод, как по-настоящему их приблизить друг к другу, чтобы больше познали друг друга. А когда ты лично знаком с кем-то, соседом, или с кем-то по соседству по-другому, это сближает людей, их делает добрее, их делает вежливее. Үз ишегалларын проектлауда катнашучы йорт буенча җаваплылар, иҗтимагый активистлар Тукай районы волонтерларын рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Алар арасында Светлана Пигалева да бар. Аларда 6 ишегалды төзекләндерелгән. У нас не смолкает смех. Действительно, вот в наших дворах собираются дети со всего села. И вот с утра до позднего вечера играют. Также у нас различные бывают праздники, мы устраиваем вместе с соседями. Так что большое спасибо за то, что нам подарили такой вот красивый двор. Шулай ук күршеләр фестивалендә Тукай районында яшәүчеләр һәм кунаклар каршында Минзәлә драма театры артистлары һәм танылган татар җырчысы Зәринә Хасаншина чыгыш ясады. Алина Сулейманова, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей. Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Нет, доченька, я не буду накрывать большой стол. Бедро куриное охлажденное 159,90 за килограмм.